итәм. Иң кирәк һәм иң газиз, иң матур һәм сөйкемле кем ул җирдә, беләсезме? Әнием инде, билгеле. Мин бакчадан кайтуга ул тәмле ашлар пешерә. Өйдә һәрвакыт бөхтә. Ничек микән өлгерә? Мине дә өйрәтә әнием. Гадел, яхшы булырга. Төрле хәлгә юлыкканда кеше булып калырга. Әнигә ошарга тырышып, аннан үрнәк алам мин. Әнием кебек һәр эштән өлгер җитез булам мин.